إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Барлык галәмнәрне юктан бар итеп, үзенең иксез, чиксез нигъмәтләре, ризыклары белән адәм балаларын туктаусыз ризыкландырып торучы, иң зур нигъмәте итеп Коръәнне бирүче, пәйгамбәрен җибәрүче, безне мөселманнардан кылучы Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Таалагә чын күңелләребездән әйткән хамд сәна мактауларыбыз булса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңел түрләреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә: "Кул би фадлиллаһи ва би рахматихи". Бу сезгә Коръән килүе ул Аллаһ Тәгаләнең фазлы һәм рәхмәте ди. Фазл дигән сүз җәмәгать Аллаһ Тәгаләнең ташып тора торган рәхмәте. Шушы рәхмәте аркасында Аллаһ Тәгалә әйтә, сезгә Коръән килде ди. Һәм менә җәмәгать моны исебездә калдырырга кирәк. Безнең бердән-бер шатлана торган әйберебез хакында әйтә Аллаһ Тәгалә. Иннәһу ла юһиббул фарихин. Аллаһ Тәгалә шатланып, дөнья өчен шатланып йөрүчеләрне яратмый дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Ләкин шатланырга куша, шушы аятта Юнус сүрәсендә Аллаһ Тәгалә шатланырга куша. Фәбидәликә фәльяфраху һуа хайрум мимма яҗмәгун. Шатлансыннар ди, шушы Коръәнгә ди. Шушы пәйгамбәрнең килүенә ди, шатлансыннар ди. Ул алар җыя торган малдан, дөньяның малыннан, нинди генә мал булмасын, ничек кенә бай яшәмәсен кеше, шушы байлыкларыннан Бөтен нәрсәдән ул хәерлерәк ди Аллаһ Тәгалә әйтә Коръәндә. Пәйгамбәрнең килүен, Коръәннең иңүен Аллаһ Тәгалә иң зур байлык дип әйтә һәм шатланырга куша. Кул дип әйтә. Би фадлиллаһи ва би рахматихи. Ул фазлы һәм аның рәхмәте белән килде сезгә ул бүләк ди, нигъмәт ди. Аннары әйтә, Фәбидәликә фәльяфраху. Менә шуның белән алар шатлансыннар ди. Шуның белән шатланырга куш ди. Әгәр дә җәмәгать шушы Коръәнне кеше укыса, укый белмәсә тыңласа, Коръәннең сүзләрен ишетсә һәм шуның белән гамәл кылса, ул шатланырга тиеш. Менә җәмәгать без инде иртәгә иншаллаһ Аллаһ субханаһу ва тааля насыйп кылсын барыбызга да Рамазан аена керәбез. Рамадан гөнаһларны яндыра торган тәнебездәге майларны, артык калорияләрне яндыра торган түгел, ә бәлки гөнаһларны яндыра торган айга керәбез. Нәрсә белән аерылып тора тагы шул җәмәгать? Коръән белән. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Шәһру Рамадан аллази". Бердән бер айны Аллаһ Тәгалә 12 айның берсен искә ала Коръәндә. Рамадан. Шәһру Рамадан аллази. Ул Рамазан ае ди, Коръән иңгән ай ди. Шушы айда Коръән иңде, шушы ай җәмәгать мөбарәк булган айга әверелде. Коръән иңде пәйгамбәребезнең калебенә. Пәйгамбәребез иң хәерле пәйгамбәрләрдән булды. Җәмәгать, Рамазан аенда Коръән иңде, Рамазан ае иң хәерле ай булды. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең калебенә Коръәнне Аллаһ Тәгалә иңдерде. Шушы кеше иң хәерле, иң сөекле пәйгамбәрләрдән булды. Шушы Коръәнне Мәккә шәһәрендә иңдерә башлады һәм шушы шәһәр дөньядагы иң изге шәһәр булды. Әгәр дә җәмәгать Коръән белән кеше яши торган булса, шушы кешенең тормышы бәрәкәтле була. Мөбарәк була. Аллаһ Тәгалә чөнки Коръәнне мөбарәк диде, мөбарәк. Китабун әнзәлнәһу иләйкә мөбаракун. Сиңа иңдергән китап, Коръән, ул мөбарәк китап ди. Мөбарәк. Бәрәкәтле, благословенный. Аллаһ Тәгалә бәрәкәт бирде шушы китапка. Шушы Коръән белән яшәсә, шушы Коръәнне укыса, шуның белән яшәсә, бу кешенең тормышы бәрәкәтле була. Әгәр каршы килсә Коръәннең аятләренә, үзенә ошамаганга күрә, ул кешенең тормышын Аллаһ Тәгалә бәрәкәтсез итә. Коръәннән дәлил: "Ва ман аграда ан зикри фа инна лаху магишатан данка." Таһа сүрәсендә әйтә. Әгәр без бер кеше безнең иңдергән аятләребезгә каршы килсә, баш тартса, ул аятләрдән аның нәфесенә туры килмичә баш тарта. Аның нәфсенә туры килми. Аллаһ Тәгаләнең әмере. Баш тартса ди, фә иннә ләһу мәгыйшәтән данка. Ул кешенең тормышы ди, кысынкы булыр ди. Күңеленә тынычлык таба алмыйча яшәр ди җәмәгать. Күңелен кысарбыз ди. Вә нахшуруху яумәл кыямәти агма. Һәм ул кешене, дөньяда күрә, күзе күрә торган кешене кабереннән чыгарган вакытында, чыккан вакытында, ахирәт көнендә сукырайтырбыз ди. Кабереннән чыккан вакытта кеше сукыр. Һәм шушы кеше аптырап Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итә. Рабби, лима хашартани a'ма ва кад кунту басира. Бу җәмәгать укыйм Коръән аятларын, Таһа сүрәсеннән. Эй Раббым, Нишләп соң син мине сукыр хәлемдә кубарып каберемнән чыгардың? Мин бит дөньяда вакытта күзем күрә иде, дип әйтер ди. Аллаһ Тәгалә әйтә җавап. Кәзәликә әтәткә аятуна фәнәситәһә вә кәзәликәл яумә тунсә. Әй бәндәм, әйе, син күзең, синең күзең күрә иде. Ләкин синең калеб күзең күрмәде, минем аятларымны син кабул итмәдең. Кабул итмәдең, тормышыңда шуны кулланмадың, мин миңа каршы килдең. Шуның өчен сине сукыр итеп, калебең дөньяда вакытта сукыр булганга күрә, маңгай күзеңне сукырайттым, дип әйтә. Сиңа минем аятларым килде. Сиңа ул аятларны укыдылар. Аллаһ Тәгалә шулай дип әйтә дип әйттеләр. Аллаһ Тәгалә шушынардан тыйган дип әйттеләр. Фәнәситәһә, ләкин син аны оныттың дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Оныттың. Оныттың дигән сүз картлык зәгыйфьлеге белән яки кимчелегең белән онытып җибәрдең түгел. Махсус син аны оныттың, теләмәдең аның белән гамәл кылырга. Вә кәзәликәл яумә тунсә. Һәм син мине онытканың кебек ди. Минем Коръәнемне онытканың кебек. Укыган, ятлаганыңны онытканың дигән сүз дә түгел. Укыган, ятлаганыңны оныту да гөнаһ булса да, аның турында да сүз бармый. Минем аятләремне, кушканнарымны онытканга күрә, бүген мин сине онытам, ди. Күрәсеңме, нинди куркыныч җәмәгать Коръәнне оныту, Коръән белән гамәл кылмау. Вә кәзәликәл яумә тунсә. Җәзасы нәкъ шушының кебек. Син оныттың, мин дә онытам, ди. Ләкин Аллаһ Тәгаләнең онытуы да адәм баласының онытып җибәрдем дип әйтеп онытуы кебек түгел. Аллаһ Тәгалә аны белә җәһәннәмдә икәнлеген. Һәм син мине махсус онытканың шикелле, мин дә сине онытам җәһәннәмдә дип әйтә. Вә кәзәликә нәҗзи мән әсрафә вә ләм юъмин би аятина. Шушы чиктән чыккан кешеләрне, Коръән белән яшәмәгән кешеләрне ди. Мин ди шушылай җәзалыйм ди ахирәт көнендә ди җәмәгать. Без һәрбер вагазда белергә тиешлебез Коръәннең нинди китап икәнлеген. Шәһру Рамадан аллази унзила фихи ал-Куръан. Һудал линнас. Ул Коръән иңгән ай ди. Нәрсә өчен иңде ул Коръән ди? Һудәл-линнәс. Кешеләргә туры юлны күрсәтер өчен ди. Вә бәйинәтин. Һәм аңлатмалар иңде ди Аллаһ Тәгалә. Аңла. Күрәсез, җәмәгать, Коръән белән кеше аңларга тиеш. Укыдың яки тыңладың, сора. Аңлатып бирә, нәрсә укыдың? Аллаһ Тәгалә безгә нәрсә әйтә? Вә бәйинәт. Бәйнә бәйнә аңлатыр өчен ди иңдердем Коръәнне ди. Аннары әйтә, минәл һудә тугры юл белән ди. Вәл фуркан һәм фуркан белән иңдердек. Аерым ачык иттереп аңлатып күрсәтә. Менә бусы хәләл, бусы харам дип әйтеп. Чөнки ди, сезнең акыл белән генә ди, аеру сәләте юк. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә аңлатып бирә. Менә бу сезгә яхшы булып күренсә дә, бусы сезнең өчен харам, зыянлы дип әйтеп аңлатып күрсәтү өчен иңдердем ди Коръәнне ди җәмәгать. Ә менә шушы безгә иңдерелгән, безнең пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә иңдерелгән Коръәнгә хәтле иңгән Зәбур, Зәбур, Инҗил, Тәурат һәм Ибраһим пәйгамбәргә иңгән сәхифәләр, анда анарга китап бирелмәгән, битләр генә бирелгән Ибраһим пәйгамбәргә. Сәхифәләр 10 бит. Аллаһ Тәгалә барысын да Рамазан аенда иңдерде. Моның турында җәмәгать пәйгамбәребездән килгән хадисләр раслый. Ибраһим алейхиссәламгә Рамазан аеның беренче көнендә иңгән. Тәурат Рамазан аеның уртасында шулай ук Инҗил, Евангелие, Библия дип әйтәләр. Шулай ук Рамазан аенда иңгән. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы китапларын тәкъдим иткән кешеләргә тугрылык белән яшәсеннәр дип, үзләрен үзләре яхшы якка үзгәртсеннәр дип биргән җәмәгать. Менә Рамазан аена керәбез. Кеше Рамазан аена керә, ниндидер булса кимчелекләр белән. Мәсәлән, ул кеше әйтик, саран, мәсәлән. Яки икенче бер кешедә Мактану чире бар. Өченчесендә бар тәкәбберлек. Дүртенчесендә бар көнләшү, кешеләрдән көнләшә, малыннан, матурлыгыннан, исәнлек саулыгыннан һәм башкалардан көнләшә. Җәмәгать Рамазан ае чыккан вакытта син шушы Коръән белән тәрбияләнеп, Рамазан ае тәмамланган вакытта син үзгәрергә тиеш бөтенләй икенче якка, яхшы як, яхшы якка. Менә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә Әбу Һурайра әйтә радияллаһу анһу. Җәбраил алейхиссәлам Коръәнне алып килеп ди, килә укыта. Яттан укыта, экзамен ала, имтихан. Пәйгамбәребез анарга ел саен укый, Рамазан аенда Коръәнне укып чыга. Пәйгамбәребез үләсе елны гына ике тапкыр имтихан ала Җәбраил галәйһиссәлам. Пәйгамбәребез әйтә, шуннан сиздем ди, әҗәлем якынлашканны ди. Һәм әйтә Әбу Һурайра шушы вакытта ди, Коръәнне Җәбраил галәйһиссәлам пәйгамбәребездән укыткан вакытта ди, пәйгамбәребез шуның кадәр юмартланып китә иде ди. Менә иркенләп исә торган җилгә караганда да ди, ул ди юмартрак иде ди җәмәгать. Менә Коръәннең тәэсире. Коръән димәк кешене тәрбияләргә тиеш. Мәсәлән, бик каты син ачуга бирелә торган кеше. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм сәхабәсенә әйтә бит инде, өч тапкыр киңәш сорый, миңа киңәш бир дигәч, ла тәгъдаб, ачуланма, ягъни кызма дип әйтә бит инде. Ә ул кемдә? Бөтен кешедә бар. Һәм менә син Аллаһ Тәгаләнең аятын укыйсың Коръәндә. Вәл казиминал гайза вәл афина анин наси валлаһу юхиббул мухсинин. Әл-Гыймран сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә, ул мөмин мөселманнар казимин аль-гайза үзләренең ачуларын эчләренә җыелган шартларга җитешкән вакытка җитешү җәмәгать айз дип атала, гадап түгел. Шушы вакытта ди үзенең ачуларын эчкә йоткан кешеләр ди. Һәм кешеләрне гафу итүчеләр ди. Һәм изгелек, яхшылыклар кылучылар ди, ул ди мөмин мөселманнар ди. Аллаһ Тәгалә шуларны яратам ди. Менә шулар тәкъвалар ди Аллаһ субханаһу ва тәгалә әйтә. Һәм менә җәмәгать кешенең тәкәбберлеге бар ди мәсәлән. Ул Рамазан аенда тәрбияләнергә тиеш. Менә Гомәр ибн Габдул-Газиз рахимахулла, бишенче тугрылыклы халиф, мәчеткә килеп керә, караңгы мәчет, мәчеттә. Кемдер яткан. Кемдер яткан. Җәмәгать, анда ут кабызып кереп булмый хәзергесе вакыттагы шикелле. Абына да ялгыш. Аягына тибәм инде, абынамы шушылай. Теге кешенең ачуы килә. Гомәр халиф керә җәмәгать. Халиф ул президент, ул император. Ул император җәмәгать. Бик түбәнчелекле кеше инде Гомәр ибн Абдул-Азиз. Теге кеше уяна да, нәрсә күзең чыккан мәллә ди синең ди. Яки әйтә, син мәҗнун, син тиле мәллә ди. Монда бит җәмәгать аның ярдәмчеләре дә бар. Гомәр әйтә, юк, мин тиле түгел, ди. Мин ди Гомәр, ди. Китеп бара. Янындагы иптәшләр әйтә, ул бит сезгә тиле дип әйтте, әйдә җәза бирик. Ул миңа тиле дип әйтмәде, ди. Ул ди миңа миннән сорады, ди, син тиле мәллә дип әйтте, ди. Мин тиле түгел дип әйттем, ди. Менә җәмәгать, кешедә тәкәбберлекнең булмавының билгесе. Җәмәгать, менә шушы Рамазан аенда ни өчен ураза тотабыз? Аш казаннарыбызны гына түгел, күз, колак, тел, аяк, кул, нәфесебезне йөгәнлибез дә юашландырабыз. Тагы теге 11 айга җитсен диеп. Менә җәмәгать бер әйтик, күз алдына китерик, гараж яки зур бер автосервис яки бер зур ангар дип әйтик инде. Бер айга җәмәгать кертәбез үзебезне ремонтка, капитальный ремонтка яки плановый шушындый карарга кертәбез бит инде җәмәгать машиналарны. Карап, тикшереп чыгарга бөтен кимчелекләрен. Менә җәмәгать без Рамазан аена керәбез, төзәлергә, тәрбияләнергә җәмәгать. Әгәр дә Рамазан аеннан чыккан вакытта яңадан элеккеге үзебезне үзебез тикшерәбез. Менә фәлән кеше Рамазан аена хәтле дә шундый иде, Рамазан аеннан соң да шундый иде дип түгел. Тагын кеше тикшерүгә керә. Үзеңне тикшер. Кара әле, мин Рамазан аенда шушындый гадәтем бар иде, сүгенә торган. Рамазан аеннан соң да һаман сүгенәм. Кара әле, Рамазан аеның э, миңа бәрәкәте килмичә калды ахрысы. Рамазан аенда тоткан уразам кабул булды микән минем? Әйе, җәмәгать. Менә бу калебеңне тәрбияләү. Без җәмәгать шушылай иттереп Аллаһ Тәгаләнең Коръәнен укыйбыз Рамазан ае буе. Шуның белән җәмәгать тәрбияләнергә кирәк. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә тәрбия ае диде шушы айны. Менә яһүдләргә Тәурат китабы иңде бит инде. Тәурат китабын тоттылар да, карап укыдылар да, хәзергесе вакытта да карап укыйлар шул, бармаклары белән төртеп баралар икән дә, үзләренә ошамаганын бармаклары белән томалап китәләр ди шулай яһүдләр. Укым үзләренә ошамаганны. Ә бөтенесе Аллаһ сүзе. Тотып караганнар да бу безгә бармый, күңелебезгә ошамый дигәннәр. Аллаһ Тәгалә Тур тавын төбе тамыры белән йолкып, йолкытып алдырып, өсләренә күтәрә яһүдләрнең Муса пәйгамбәр вакытында. Өсләренә күтәрә дә, кәәннәһу зуллатун ди. Хәтта болыт шикелле өсләрендә торды ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, кабул итегез Тәуратны. Көч белән, ныклы ният белән кабул итегез Тәуратны дип әйттем ди. Тегеләр куркалар, җәмәгать, өсләрендә тау тора, 2 метрда, 2 километрда 800 метр биеклеге җәмәгать шушы тауның, Тур тавының. Муса пәйгамбәр шушы тау башында сөйләшә Аллаһ Тәгалә белән. Шушы тауны күтәреп өсләрегезгә ыргытам, кабул итегез Тәуратны ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Тегеләр куркып сәҗдәгә китәләр, куркудан кабул итәләр. Үз бәхетләре өчен килгән Тәуратны кабул итәргә теләмиләр баштан. Аннары сәҗдәгә китәләр. Сәҗдәгә киткәндә куркып өскә карыйлар җәмәгать. Шуның өчен сул ягы белән яңакларын, сул яңакларын җиргә тидереп сәҗдә кылалар алар хәзергесе вакытта да. Ни өчен алар алай сәҗдә кыласыз дип сораган вакытта әйтәләр, менә без шушылай сәҗдә кылган идек үз вакытында. Менә шушы сәҗдә аркасында Аллаһ Тәгалә безне коткарып калды, өстебезгә тауны ыргытмады дигәннәр. Алар сәҗдә кылалар шушылай яңаклары белән. Ә тиеш булалар маңгайлары белән сәҗдә кылырга, ләкин куркудан өскә карыйлар. Үзләре сәҗдә кылалар, үзләре карыйлар өскә. Тау безнең өстебезгә төшмәс микән дип. Җәмәгать Аллаһ субханаһу ва тәгалә аларны шушылай иттереп алдырды Тәуратны. Хузу ма атайнакум бикувватин вазкуру ма фихи лааллакум таттакун. Бәлки тәкъвалардан булырсыз. Үзгәрегез, яхшы якка үзгәрегез дип әйтеп, Аллаһ Тәгалә Тәуратны алырга кушты. Безгә дә җәмәгать Рамазан аенда Аллаһ субханаһу ва тәгалә Коръәнне иңдереп, ахырдан әйтә, Рамазан аенда ураза тоту фарыз булды ди. Лааллакум таттакун. Сез дә бәлки тәкъвалыкка ирешерсез, үзгәрерсез, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Ураза тотасыз да Рамазан аенда, әйткән беткән, сез барыгыз да тәкъва буласыз дими. Бәлки тәкъвалыкка ирешерсез ди, үзгәрергә тырышыгыз ди җәмәгать. Аллаһ субханаһу ва тәгалә Рамазан аеның уразасы белән, Коръән белән, Коръәннән алган дәресләр белән. Аллаһ субханаһу ва тәгалә шушы Шәриф, изге булган Рамазан аенда ураза тотып, тәнебезне дә, ашказаннарыбызны, күзләребезне, телләребезне, колакларыбызны ураза тоттырып, үзебезне яхшы якка үзгәртеп, тәрбияләп, аннары Рамазан ае чыкканнан соң да шушы алган дәресләребез белән тәрбияләнеп, Шушылай Аллаһ юлында изге юлда дәвам итеп яшәүләрне Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тәгалә насыйп кылса иде. Акулу каули һада ва астагфируллаһа ва лакум ва лисаирил муъминин вастагфируһу иннаһу һувал гафурур рахим. Ас-самиуд дуа.